Хәерле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Ярдәм янәшә. Ай сайын махсус хәрби операция зонасына кирәк яраклар төялгән 2 фура машинасы җибәрелә. Батырларны кайгыртып, таҗиклар оешмасы солдатларга гуманитар йөк җыйганнар. Түбән Кама педагогия күлияте укытучысы фатирында янгын чыккан, гаиләгә ярдәм кирәк. Тирән эштәлекле, җылы, гыйбрәтле. Bütün kişi titrенеп тыңлады. Bütün кеше менә чынлап күңеле сафлангандыр. Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә Гөлүсә Закирова белән очрашу узды. Туфан Миңнуллин истәлегенә Түбән Камада беренче тапкыр театр фестиваль бәйгесе узачак. Ай сайын махсус хәрби операция зонасына 40 тоннадан артык гуманитар ярдәм җибәрелә. Бу 2 фура дигән сүз. Тартмаларда солдатлар сораган иң кирәкле әйберләр, дарулардан алып, төзелеш материалларына кадәр. Алгы сызыктагы сугышчылар бүген нәрсәгә мохтаҗ? Түбән Кама предприятиеләре һәм волонтерлар ничек ярдәм итә? Алдагы материалда. Волонтерлар йөк машинасына гуманитар ярдәм төяләр. Салкыннар башланганчы алгы сызыкка фанера, торбалар, такта һәм башка төзелеш материалларына ихтыяҗ зур. Алар белән хәрбиләр блиндажларны җылтачак һәм ныгытачак. Алга киткән саен яңа ныгытмалар да төзергә кирәк. Посылкаларның бер өлеше хәрби хезмәткәрләр өчен көндәлек әйберләр. Булар маскировка шелтәрләре, дроннан саклый торган җәймәләр, коры-душлар. Исемлектә исемле посылкалар да бар. В данный момент в администрацию поступило 32 заявки. Хәзерге вакытта администрацияга 32 гариза килгән. Август айыннан башлап аларның 10-сы үтәлгән. Кайберләре тулысынча, кайберләре өлешчә. Чөнки мөрәҗәгатьләрдә кыйммәтле җиһазлар да бар. Бәясе берничә миллион сумга кадәр барып җитәргә мөмкин. Шуңа күрә нәрсәдер тулысынча, нәрсәдер мөмкинлектән чыгып үтәлә. Уртак тырышлык белән ай сайын 40 тоннадан артык гуманитар ярдәм җыела. Бу 2 фура һәм 1 газель игелекле эштә. Эшмәкәрләр, оешма предприятие хезмәткәрләре һәм гади халык та катнаша. Гөлия Нигъмәтуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Халыклар дуслыгы йорты түбәсе астында эшләүче таҗиклар оешмасыннан бүләк. Алар махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен акча җыйганнар. Суманың бер өлеше машина сатып алуга тотылган, калганы генераторлар һәм башка кирәк яракларга юнәлтелгән. Бүген гуманитар йөкне газель машинасына төяделәр. Озакламый аларны алгы сызыкка җибәрәчәкләр. Волонтерларның теләкләре изге. Солдатлар өйләренә исән-сау әйләнеп кайтсын. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8 917 90 76 077. Педагогик күлияте укытучысы фатирында янгын чыккан. Күңелсез хәл мәктәп бульварындагы 3-нче йортның 4-нче хатында булган. Беренчел фаразлар буенча сәбәбе электр үткәргечнең төзек булмавы белән бәйле. Хәзер гаилә ярдәмгә мохтаҗ, көндәлек әйберләр, йорт җиһазлары, көнкүреш техникасы кирәк. Фатирга да ремонт таләп ителә. Булышырга теләк белдерүчеләр зыян күргән фатир хуҗасына шалтырата ала. Аның телефон номеры экранда күрсәтелгән. Түбән Камада беренче телевизион студияга нигез салучы, озак вакыт аның җитәкчесе булып эшләгән Виталий Мамонтовны соңгы юлга озаттылар. Ул 8 октябрьдә вафат булды. Аңа 69 яшь иде. Хушлашу мәрәсименә мәрхүмнең дуслары, хезмәттәшләре, шәһәр җитәкчеләре килде. Виталий Мамонтовны шәһәр зиратында җирләделәр. НТР Медиа холдингы аның туганнары һәм якыннарының олы кайгысын уртаклаша. Мәңгелеккә күчсәләр дә җырда кала егетләр. Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә әнә шундый исем астында Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Мәгариф, гаилә һәм мәктәп журналлары баш мөхәррире Гөлүсә Закирова белән очрашу узды. Автор укучыларга энекәш повестен тәкъдим итте. Ул махсус хәрби операциядә һәлак булган Илнур Закировка багышланган. Әдәби кичәне Кылгали исемендәге Милли китапханә мөдире Гүзәлия Гыйбадуллина алып барды. Чарада күңелгә
үтеп керә торган шигырьләр һәм җырлар яңгырады. Bütün кеше тетрәнеп тыңлады. Bütün кеше менә чынлап та күңеле сафлангандыр дип уйлыйм бүгенге көннәрдә. Чыннан да ул үзе дә бик канәгать булды. Без укучыларыбыз да бик канәгать булдык. Bütün кеше аның китабын алды, шушы энекәш китабын өйгә кайткач яңадан бер генә кат укымаслар әле, берничә кат шушы китапка кирдән кайтырлар дип уйлыйбыз. Түбән Камада бүген шундый җылы очрашу шаһиты булдым. Мин бик шат, чөнки чыннан да әлеге минем энекәш әсәре темасы ул бик күпләргә кагыла, бик күпләрнең йөрәк ярасына кагыла. Инде биредә үз күңелләре менән ничек дип әйтим, шушы илдә барган вакыйгаларга читтә калмаган, күңеле белән шунда булган, күңеле белән игътибарлы булган халык яши икән дип ышанып китәм. Түбән Кама гомумән ул гомергә аралап аерылып торды. Түбән Камага кунакка бер юлы 13 театр киләчәк. Бездә 13 октябрьдән 18-нә кадәр замана кыңгыравы милли драматургия фестиваль бәйгесе узачак. Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры директоры Гүзәл Мөбәрәкшин әйтүенчә, катнашучылар географиясе киң. Башкортстан, Оренбург, Йошкар-Ола, Татарстан районнарыннан коллективлар килүе көтелә. 6 көн дәвамында төрле мәйданчыкларда Түбән Кама Татар дәүләт драма театры яшь тамашачылар театр бинасында, халык иҗаты йортында тамашачыга һәм дәрәҗәле жюрига Туфан Миңнуллин әсәрләре буенча куелган спектакльләр тәкъдим ителәчәк. Фестивальдә катнашучы театрлар берничә номинациядә бәйләнәчәк. Бу хакта тулырак көн темасы тапшыруында карагыз. Театр яшәсен өчен, заллар буш тормасын. Без сезне һәр вакыт күрергә бик шатбыз. Килегез безнең спектакльләргә, чөнки тормыш инде ул мәшәкать, ә инде менә театрга бару, үзенә күрә күңел ачу, үзенә күрә хисләнеп кайтып китү ул бар кешегә дә кирәк дип саныйбыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.